Таныштырып китәле үзең Мин белән. Вәлиева Камилә булам, Апас районы Каратунурта мәктәбенең 7нче сыйныф укучысы. Фәрин, нәрсә белән сөендерәсең тамашачыларны? Нәрсә сөйләп узасың? Җырлыйсыңмы? Мин Габдулла Тукайның Туган тел дигән шигырен сөйләп китәсем килә. Без тыңлыйбыз игътибар белән. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән. Аннары төннәр буе әпкәм хикәят сөйләгән. И туган тел, һәр вакытта ярдәмең берлән синең. Кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел, синдә булган иң элек кылган догам. Ярлы кагыл дип үзем, һәм әткәм, әнкәмне хыдам. Фәрин, бик зур рәхмәт, бик сәнгатьле сөйләдең. Чынлап та син дә безнең чын артист, киләчәктә дә зур гына уңышларга ирешерсең дип уйлыйм. Без инде вакыт әз, тамашачылар күп, дәвам итәбез, яме? Шулай безнең социаль челтәрләрдән күзәтеп тор, сезнең өчен бик күп бәйгеләр, бик күп конкурслар уза, яме?